Assalamu alaikum muhterem milletteşler, siz Tatarlar tapşırın qarıyısız. Her gün sayın değerlik biz sizin ihtibarınızda halkımız tırmışındağı mühim vakiyalarını jitkirəbiz, seyahatler kıldırabız. Bugün bizim programımızda. Tatar Milli Hareketi liderleri hem Federal Muhtariyat Soveti ağzaları Tüben Novgorod'da. Eğer de ilde nindidir rencetilgen, kimsetilgen halıklar, tiller bulayken, demek bu ilinin korkunuşsuzluğuna yön edigen söz. Tul ülkesindeki meritoşi millettaşlarımız neşik yaşay? Biz bugün iş pişmaklar yasadık, şekşekler yasadık, koruz, kış tüleyik. Ruhi baylıqını saklavda muzeylar da zor ölüş kürtte. Bizim muzeyimiz iki bölmeden durayını. Milletimizin asılın urne qayleler bizi. Yana boğalışta yaşavşi Hasanovlar qaylesi. İki biz kulga kul tutuşup, ömür kişirgenini, 50 yıl uzganını sizmeyle kaldık. Bulgariya'nın baş kalası Sofiya'da Saban toyu gürledi. Sofiya, şeker, motor. No, mine, uzimizden kişiler bilen tutuşa söyleşip, şeyler işip, bir kungüllü uteyindi. Tarihi kadr sahifesinde Tatar ağulları yazmışı. Rusya'nın millettaşları biz yaşay tırgan tübəklərindəki xəlini, andağı vəziyyətini bilu həm yaxından tanışu, aralaşu üçün Tatarlarının federal milli mədəni müxtəriyyəti üzənin oturuşların ilimizin türlü ölkələrində uzdurunu motor bir qədət kəkirtti. Sınğı yıllardağına olar Sankt-Peterburg, Yaşkarala, Məskəv şəhərlərində, Qırım Respublikasında ütti. Əşuşu günlərdəginə ilimiz tübəklərindəki Tatar Milli Xərəkəti liderları həm federal müxtəriyyətinin sovet ağzaları Tüben Novgorod şəhərinə yığıldılar. Onda qatnaşıçılarını nilər bir şey, tügərək üstəl yanında nindi məsələlər kütərildi. Xəl bir vaxtda da yengil bulmayacaq, çünki globalizasiya bar, manqırtlıq bar. Həm bizim özümüzün yaşlarımız, həm atanalarımız bir yerəkdə uruslaşa başlaqan ənilərimiz yağından. Onda xəl bar, xəl yengiləyilməz. Əlbəttə bu Kırgı kanun hazırga utmaske de mümkün. Eğer de biz nıklı tırsak, argumentle cevap birsek. Federal Autonomiyanın oturuşu koydağına olsa da, ol ene şolay Tatar tilinin bugünkü hali, onu mekteplerde uktu problemları turundağı ciddi sileşüden başlana. Çünkü tibeklerdegi indiriz hem tigel vaziyetini, bu artık mında orunlardan kilyen vekillerinin üs ağızlarından iştiriye mümkün. 28 mektep arasında, 22'sinde yine ana tili okutuldu. Sıngı 2 yılda, tagın 4 avulda ana tili okutulga tutundu. Lakin el davullar var, kaşlarında ana tili okutuldu. Hazır biznin karşıda en zor buruş tıra Tatarlar. Mühtariyet karşında. Balalar bilen tigil, alarını etiler, enileri bilen işler getirir. Alların tigille Tatarlık buyur getirir. Kullarını tutup balaların ana tili okutulga diletleri bulsun. Milli Respublikalardan ayırmalı bularak Rus tili tübeklerde Tatar tili okutu uzgarışsız kalgan. Elikkişe ata-analar gariza yazıp atnasına 2-3 saat okutula. Birinci sınıfta 2 saat, ikinciden kadar 9-cı katlı 3 saat. 10-cı ve 11-cı de 1 saat. Россия Дәүләт Думасының милли телләрне өйрәнүне ирекле итү турындагы канун проекты буенча да сораулар байтак булды. Аларга Думаның комитет рәисе, автономия җитәкчесе Илдар Гыйлметдинов аңлатма бирде. Вся наша система образования Республики Татарстан привела в соответствие федеральных государственных образовательных стандартов объемы изучения русского языка. Мин тәкъдим итәм, добровольный дигән сүзне онытырга. Чөнки бу теге телләрне үтәй торган коралны шундый матур сүз белән ябып, имештер без добровольныйга каршы, димәк без принудительный яклый. Бу добровольный дигән сүзе урынына ул не обязательный, ки мәҗбүри түгел дигән термин кертеп, шушыны безне харап итәргә телиләр. Мәгълүм булганча, тилләр турындагы канунны кабул итүне Дума күзгә күчерде. Хәзер төбәкләрдә җәмәгатьчелекнең фикерен ирәнү бара. Әгәр дә илдә ниндидер рәнҗетелгән, кимсетелгән халыклар тилләр була икән, димәк бу илнең куркынычсызлыгына яны дигән сүз. Утырыш барышында Татарстан хөкүмәтенең Россия төбәкләрендәге татар автономияләренә бирә торган грантлары турында да сүз күтәрелде. Исегезгә төшерәбез, узган ел Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов үтенече буенча президент Рөстәм Миңниханов аның суммасын 2 тапкырга арттырды. Хәзер аның күләме 10 миллион сумны тәшкил итә. Быел анда 39 оешма катнашкан. Әгәр дә әйбәт барып чыга икән, без мин әзер тагын президентка керергә Хәм сорарга тагын үстәмә рәвештә акча, тагын дарттырыгыз, менә ничек проектлар әйбәт, менә ничек итеп эшлиләр дип күрсәтеп, тагын да сезнең сез язган
теге мүмкүнчүлүктөрүн тагында зорайтырга андай мүмкүнчүлүк бар. Федераль автономия үзе де илебиз тибеклериндеги балалар бакчалары һәм мектепләр өчен даими рәвештә һәр төрле кулланмалар, методик пособиялар һәм сабыйлар өчен мавыктыргыч өстәл уеннары нәшер итеп тора. Бу юлы да илебезнең 40-тан артык төбәгеннән килгән мөхтәрият рәисләре менә шундый миңләгән кулланма әсбәпләре алып китте. Шуннан да соңгы вакытта федераль автономия балалар бакчалары өчен байтак кулланма материаллар бастырып чыгарды. Бу юлы сабыйлар өчен ноталары белән язылган җыр китаплары да тәкъдим ителде. Это уже готовое пособие для вашей работы, да? Потому что, во-первых, песни от 2 лет до 12 рассчитаны, то есть начиная от самого маленького возраста до такого подросткового, и они здесь скомплектованы по темам. То есть, если вы проводите новогодний праздник какой-то татарский, пожалуйста, здесь у вас уже все песни скомплектованы, даже искать не надо. То есть о погоде, о природе, о родине, о маме и так далее. Икенче көнне кунакларны Түбән Новгород өлкәсенең иң зур татар авылы Сафаҗәйгә дә алып бардылар. Алар башта мондагы балалар бакчасы эшчәнлеге белән таныштылар. Бакчаларда сирәк була торган татар көн күрүше музеенда карап сакландылар. Аннан аларның сираттагы тукталышы авыл мәктәбе булды. Элек меңнән артык бала укыган әлеге мәктәптә бүген 4 авылдан 120 бала белем ала. Быелгы сылны 4 татар авылында да мәктәпне 3 татар авылында ябылды. Татар мәктәбендә урта мәктәп калды. Шул мәктәптә укый ибары 100гә якын бала 4 авылдан. Вот безнең менә шул безнең проблемабыз. Илдә нинди генә вазгыят булса да, Сафаҗайда татар теле укытым элеккечә федераль дәүләт стандартлары буенча алып барыла. Атнасына без барлыгы менә 1-нче класстан алып 7-нче класска кадәр без укытабыз атнага 3 сәгать, 2 сәгать әдәбият, 1 сәгать татар теле. Күчмә утырышта катнашучылар соңрак авыл мәдәният йортында укытучылар, ата-аналар белән эшлекле очрашу уздырдылар. Анда да сүз башлыча мәктәптә татар теле укыту, гаиләдә милли тәрбия турында барды. Әшираттагы күчмә утырыш күзгә Уфа шәһәрендә узачак. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Татарлар тапшыруы һәр вакыт юлда, гел хәрәкәттә. Аның бурычы да читтә яшәүче милләттәшләребез турында сөйләп, милли мөхтәриятләрнең эшчәнлегенә илһам, яңа сулыш ырдыру. Самаварлы прәлинлекле Тула өлкәсе буйлап сәяхәтебез ахырына якынлаша. Рәсми саннар буенча биредә 12 мең татар исәпләнә. Туган телебездә камил сөйләшүче өлкән буын, әлбәттә, ни кызганыч югала бара. Ә яшьләр, әби-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне беләме, саклыймы? Новомосковский шәһәренең яшь гаиләләре белән Ләйсән Вафина танышты. Су анасы, Шүрәле, татар әкиятләре геройлары бу йортта еш кунак. Балалар алар белән мультфильмнар, китаплар аша таныша. Галиевлар гаиләсендә гел шулай, сабыйлар өчен күңел ачу чаралары алдан уйланып куелган. Надежда апалары әкиятче, татар телендәге шигырьләрне, әкиятләрне ул укый. Исәме Әрмира, исәме Рәмир, исәме Дия, исәме Әлбина. Милли ризыклар пешергәндә дә балаларны җәлеп итәләр. Кышчыклар өчен әлегә бу үзенә күрә уен. Ә үскәч, нәкъ менә шушы балачак хатирәләрен яңартып, үзләре дә эш пешмаклары пешерерләр. Милли гореф-гадәтләр әнә шулай, буыннан буынга күчә. Без бүген эш пешмаклар ясадык, шәк-шәкләр ясадык, хворост, кыштыле, токмач, токмач ясадык. Семья, дети очень радостные, дружные. Все дни рождения, все праздники мы всегда собираемся. А можем и без праздников просто взять и собраться. Билгеле, Татарстаннан читтә яшәүнең үз авырлыклары бар. Бу бигрәк тә тел мәсьәләсендә шагылады яшьләр. Язык сохранить тяжело, потому что в основном общение идет у нас на русском языке. Но нас уважают, ценят. И поддерживают также наши традиции. И поздравляют нас с нашими праздниками. Наши соседи, коллеги, друзья. Хотелось бы, конечно, там татарский язык как-то узнать больше. Потому что когда у нас была жива Даваника, она с нами общалась, мы в детстве какие-то обучали, да, мы какие-то слова даже знали и говорили. Потом, когда ее, к сожалению, не стало, мы уже эти слова позабыли. И уже и между собой не так, конечно, общаемся. И уже и наши родители уже почему-то как-то это все отходит, если раньше они общались между собой по-татарски. Вот, то, конечно, вот хотелось бы это, чтобы было общение какое-то
возобновлено. Тарихын білмегеннің келешегі юқ дейлер. Бу татар яшьләре халкыбыз хаманың үткәне белән шын мәгънәсендә горурланып яшәүчеләр. Әбит заманында нәкъ менә аларның әби бабалары бу шәһәрне төзегән. Там был завод. И вот приезжали на этот завод работать, и поселок обустраивали дома. Вот, и так поэтому появились наши родители, потом мы, наши дети. Наша Дуняника строила с бабаем, да, детский садик, мы в нем выросли. Школу строили тоже, мы в ней учились. Ну, да. Үзенчәлекле йолалар, ғырыф-ғәдәтләр белән татарлар башка милләтләрдә дә зур кызыксыну уята. Имена, да, постоянно, вот мы когда такие, мы учились, всегда спрашивали, почему у нас такие имена красивые. Некоторые даже спрашивают про нашу культуру, то есть какие у нас бывают обычаи, какие посты. Әниләр һәм кызчыкларның тагын бер яраткан уртак шөгыле – курчаклар тегү. Алары да гади генә түгел, милли бизәкле кул эшләнмәләре. Киләчәктә курчакларның да биредә үзләренең зур гаиләсе булачак. Ләйсән Вафина, татарлар, Новомосковск шәһәре, Тула өлкәсе. Рухи байлыкны арттыру, туган телне саклау белән берлектә татар авылларын яшәтү һәм үстерү эше өстенлекле юнәлеш. Оренбург өлкәсе Шарлык районында 18%-ка якын татар халкы яши. Сан буенча 2-нче урында. Районның Сарманай авылы мәктәбе музее өлкәнең 60 музее арасында иң яхшы музей номинациясында 3-нче урынны яулаган. Мәктәп музей җитәкчеләре династиясе турында Фирүзә Әбсәләмова. Безнең музейбез 2 бүлмәдән тора. Гүлнара Башырова тарих укытучысы һәм 10 ел дәвамында музей җитәкчесе. Музей белән кызыксыну әнисеннән килә. 10 ел элек Чишмә башында аның әнисе, элекке мәктәп директоры Мизифа Габдрахман кызы Валитова тора. Шуңа да музей мөдире авыл тарихын яхшы белә. Мәсәлән, гасырлар үтү белән саланың урыны үзгәрә. Яңа Сарманай авылына нигез 274 ел элек салынган булса, искесенең тарихы борынгырак. Тиге Явыз Иванның Казанны баскан чагы, качып килгән Казан татарлары Сарман дигән яш ир була. Берничә гаилә белән киләләр дә, шушы монда караңгы урманнар була. Шунда җинаграк ир була инде, караңгы ир була. Шушында качып утыралар. Милли рух һәр әйбердә, һәр эштә сизелә. Әлеге музейда барлык экспонатларны да кул белән тотып карарга мөмкин. Менә ул кадаксыз балта белән эшләнгән шкафта, авылдашларының бүләге. Экскурсияда милли гореф-гадәтләргә һәм һөнәрчелек дөньясына сәяхәт. Музей күп чыгымнар таләп итә. Бу юлы да бүлмәләр татар шкварлары ярдәмендә яңартыла. Иң күп безгә, конечно, ярдәм итә Илмар абый, хатыны белән Зөлфия бай белән. Алар менә без шушы ремонтка күп итеп нетләр, башка кешеләр дә күп кушылдылар. Иң теге төпле ярдәмчеләребез безнең. Соңгы халык санын алу мәгълүматларына караганда, Сарманай авылында 900 ләп халык яши. Тик күпчелеге Россия итбакларындагы кебек читкә барып эшли. Әмма дә ләкин авыл халкы татар теле сагында. Экскурсиялар музейда туган телдә сөйләнә, мәктәптә татар теле фән буларак керә. Оку йортында 52 бала һәм аларга 12 укытучы белем бирә. Шуңа да өлкә бәйгесендә музей хезмәткәрләре белән балаларның җиңү яулавы ул иң элек авыл халкының яшәеше турында мәгълүмат бирү дигән сүз. Конкурслар географиясе киңәя. Планда Казанда оештырылган бәйгеләрдә катнашу. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсәләмова, татарлар. Хөрмәтле милләттәшләр, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче яртысында. Милләтебезнең асылын үрнәк гаиләләр бизи. Яңа Бугалышта яшәүче Хәсәновлар гаиләсе. Икебез кулга кул тотышып, гомер кичергәнне, 50 ел узганны сизмей дә калдык. Болгарияның баш каласы Софияда Сабан туе гөрләде. София шәһәр матур. Но менә үзебезнең кешеләр белән татарча сөйләшеп, шәйләр эчеп, бик күңелле үтә инде. Тарихи кадр сәхифәсендә татар авыллар язмышы. Свердлов өлкәсенең яңа Бугалыш авылында яшәүче ирле хатынлы Хәсәновлар олы хөрмәткә лаек. Алар беренчеләрдән булып пай җирләрен рәсмиләштергәннәр һәм бу эштә авылдашларына да ярдәм иткәннәр. Аларның бергә тормыш итә башлауларына быел 50 ел.
алтын туйлар белән балалары һәм оныклары гына түгел, ә бөтен авыл халкы тәбрикли. Габдулла һәм Тәслимә Хәсәновлар төбәкнең мәдәни һәм иҗтимагый эшләрендә дә бик теләп катнашалар. Тулырак Уралдагы хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмада. Габдулла Хәсәнов безне ишек алдында каршы алды. Үйгә кергәнче без аның шәхси хуҗалыгы белән танышырга булдык. Бакчада зур теплица, сөт бирә торган нәселле кәҗәләре белән дә уйнап алдык. Үгезләрдән айырмалы буларак, алар батыррак булып чыктылар. Хуҗабикәне көттермәс өчен без өйгә кирергә ашыктык. Габдулла һәм Тәслимә Хәсәновлар икесе дә Краснофинда училищедә укыганнар. Һәм каникул вакытында авыл клубында очрашалар. Шунда таныштык, ул 1 апрель көне иде. 1 апрельдә таныштык. Әйтәләр, 1 апрельне вертеп, шунда көне таныштык инде. Менә шулай. И все, бер ел аның белән дуслашып йөрдек тә, аның өйләнештек. Шул көннән башлап 50 ел бергә гомер итәләр. Икебез кулга кул тотышып, гомер кичергәнне, 50 ел узганны сизмәй дә калдык. Сизмәй дә калдык. Өйләнешкәннән 3-4 ел тордык, шушында, шуша авылда. Үзбекистанга бардып, анда яшәдек, 91 елны әйләнеп кайттык авылыбызга, йорт салдык. Шушы йортта. Узган гасырның 80-нче елларында алар да башка татар гаиләләре кебек үк бәхет эзләп чыгып китәләр. 20 елга якын алар Үзбәкстанда яшиләр. Бераз улгая төшкәч туган яклары сагындыра башлый. Кире әйләнеп кайтуларына да 27 ел үткән. Тырыштык, баштарга авыр булды, конечно. Икәүләп балалар булыштылар, ике зур малай алып кайттык, балалар зурлары икесе дә. Үй салырга булыштылар, алар белән салыштык. Атылан туганнары булышты. Сыйырны карадым, икешәр, үшәр сыйыр тоттык. Дүртәр, бишәр буза үстердек. Менә былтыра кадәр ике сыйыр карадык, быел гына берне калдырдык. Мал күп карадык. 100-дән артык чебешләр караганым булды, тавыклар. Ике улларында да үзләре кебек хезмәткә мәхәббәт тәрбияләгәннәр. Кулларыннан бөтен эш килә. Гаилә бәхетенең серләренә дә әти-әниләреннән өйрәнгәннәр. Һәр вакыт бергә булу. Шунда гына кеше бәхетле, озын гомер кичерә. Кызганычка каршы Тәслимә апа безгә җырлый алмады. Уңайсызлангандыр инде. Ә гомумән, аларның җырлары гаилә бәйрәмнәренең күркәм бизәге. Хәсәновлар йортыннан кунак изелеп тормый. Безгә дә алар белән танышу һәм аралашу бәхете елмайды. Соңгысы булмас дип ышанабыз. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Сафи шәһәренең иң үзәк паркында 4-нче тапкыр Сабантуй бәйрәме узды. Бу хакта без сезгә җиткергән идек инде. Бүген хөрмәтле тамашачыларыбыз киңәйтелгән репортаж тәкъдим итәбез сезгә. Болгариядә яшәүче милләттәшләребез милли бәйрәмебезне ничек уздыра? Нинди үзенчәлекләре бар? Ләйсәнә Садретдинова видео язмасында. Ничек кенә булмасын, Сабантуй безнең иң көтүп алган, яраткан бәйрәмнәребезнең берсе, һәм ул бар халык өчен дә кызыклы, кадерледер. Чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез сан буенча күп түгел, һәм алар шул илдә гомер итүчеләр белән дус булып, үзләрен танытып яшиләр. Сабантуй бәйрәме исә моның өчен искиткеч яхшы мәйдан. Бик йөрәгем күңелем шатлана шундый күренешкә, чөнки бу бит инде татар милләтен, татарның гореф-гадәтләрен менә шушы бөтен дөньяга тарату дигән сүз. Шуңа күрә молодцы оештыручылар, зур эмоциялар, да бик матур. Татарстанда кебек инде. Болгарияда 2000-гә якын милләттәшебез гомер итә. Болгария матур, София шәһәр матур. Но менә үзебезнең кешеләр белән татарча сөйләшеп, шәйләр эчеп, бик күңелле үтә инде. Төрле чараларны үткәрергә булышам. Һәм инде Татарстанда төрле чараларда представитель булып киләм. Әйе, София шәһәрендә узган Сабантуйда Татарстан Республикасыннан да бик күп кунаклар бар иде. Бәйрәм кунакларын Казанда туризмны үстерүгә ярдәм итү комитеты директоры Дарья Санникова сәламләде. Продвигаем национальную культуру нашего татарского народа, ну и, конечно, продвигаем город Казань.
И помимо организации самого праздника, мы еще сделали презентацию туристического потенциала города Казани перед туроператорами и журналистами Болгарии. Конечно, мы ждем всех на чемпионат мира по футболу, который вот уже скоро совсем состоится и начнется в Казани и в России в целом. Берем сахнесінде бүтін дүние татар конгресының шетелдер билан хизметташлык итүү бөлүгү жетекчиси Ленара Кутеева, Татарстан Республикасы президенти Рустам Миннахановнан һәм бүтін дүние татар конгресының милли шура рәисе Васил Шайхразиевнан сәламләү хатларын жеткерде. Буганча безнең Болгарияда 2 татар оешмасы бар. Ул Варна шәһәрендә безнең фән һәм мәгариф үзәге булса, София шәһәрендә Болгарияның баш каласында татар җәмгыяте һәм бүген алар инде менә 4-нче тапкыр татар халык бәйрәме Сабантуйны үткәрәләр. Оешма җитәкчесе Әлфия Димитроваға бүтін дөнья татар конгресының рәхмәт хаты тапшырылды. Очень добрый праздник. Праздник объединяет күңелле, рәхетле и тәмле. Очень интересует людей татарская кухня, традиции. Огромное спасибо, благодарность высказываем правительству Республики Татарстан, Министерству культуры Республики Татарстан, которые каждый год нас поддерживают, присылают нам артистов. Всемирному конгрессу татар, хурматли итташляр. Берем бля Болгариядағы Россия елшісінің кеңесшісі Михаил Барилович, Болгариядағы Россия елшісінің мәдениет бойынша кеңесшісі Алексей Новоселов, ЮНЕСКО-ның баш саркатипі Искра Андреева, Болгарияның халық депутаты Петр Петров құтлады. Зур рахмет Татарстан артистлар, бик матур ерлер. Сәлем беріп жатырмыз, келіп тұрыңыз бізге Софияға. Мы из Казахстана, вообще из Казахстана. Татары из Казахстана. Қозаннан келген сәнгәт әхәлләре Ханты-Манси округындағы Пакачи поселогының туған яқ ансамбілі Сабан туйының бизәге болды десек, дүрес болар. 6-нче бүтін дүния татарлар форумында Әлфия Димитриева білен таныштым. И ол бізні өзіне қонаққа шақырды Софияға. Міне біз отпускыларыны туры кетіріп, 8 қыз Сабан туйына келдік. Бик күңілі. Мене шит жерлерде үзебезнің бейремі өткеруі іш шуда күңілдерек. Пакачи шахарынан бізге бүлеклер де беріп жіберділер бік көп етіп. Күңілі етіп Сабан туйда қотнашабыз. Туған яқларға қойтқан шекілді шыннап. Ғымымен, бейрем юғары дәрежеде ұйыштырылған еді. Татар халқы башқаша болдыра да алмай. Һәр кімге яқты ес, сый хүрмәт. Қазан мәриясы тұқлану бойынша идара вәкілләрі милли ризықлар әзірлеу бойынша мастер-класслар да ұздырды. Жыр, мұң, бию, Софиядағы Сабан той яшләр үшін заманша әзірләнген дискотека білі тәмамланды. Ләйсәна Садриддинова, Ленара Кутеева, татарлар, София. Татар ауыллары һәм салалары нигә юкка чыга? Мының сәбәпләре төрле. Заманында Куйбышев су сақлағышын түзу дә Татарстан Республикасының Лайыш районындағы 17 ауылыны юқ итә. Бүген тарихи кадр сәхифәсендә біз алар хақында сөйләрбез. ...1950 елының 21 августында Куйбышев су сақлағышын бұлдыру турында қарар шыққаш, Чулман бойында орнашқан татар ауыллары тамырына балта шабыла. Татар ағайбашы, Байтирек, Чулпан, Йылдыз, Мансур, ағайбаш, татар саралысы, Атабай, Байшуға, Үкреш, Қайын ауыл, Таны, Қараташ, Мише тамағы, Мысы, Ташкирмен... Бу ауылларының исемләре хәзер инде китап битләрендә генә калган. Кайбер салаларны саклап калу өчен аларны йорт нигезләре белән бергә башка урынга күчереп куялар. Дүресін ғын әйткенде бұ ауылларыны су сақлағыш түзілішіне қадар өк Шулман елғасы язғы ташу уақытында басып кеткен. Үстәуіне көп күні ауыллар тересінде күллер де болған. Алар қазір Куйбышев су сақлағышын туындырып тұра. Аның түбінде нишеме-нише ғасыр ілік қырылған негізлер ята.
Келесі шығарылышта біз ауылларының қайбірлеріне айырым тұқталып кетербіз. Милетте шол бірук тілінің бірук сөзі, бір кішінің бірдей қиммет, екі көзі. Тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын. Хабарлашып ешек. Сау болыңыз.